الله أكبر الله أكبر. نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ғалымнарны юктан бар кылып, безне барлыкка китергән, халык иткән, тәрбияләгән Аллаһка барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер, һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип итсә иде. Кемне Аллаһы Тәгалә туры юлга күндерсә, аны беркем дә ул юлдан яздыра алмас. Ә кемне Аллаһ гаделлеге белән туры юлдан адаштырса, аны беркем дә хаклыкка китерә алмас. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә изге китабында әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, тәкъвалы булыгыз, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз, һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде, һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән шул Аллаһ хакы өчен сорыйсыз, шул ук Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бә'д, газиз дин кардәшләрем, тәкъвалы булыгыз. Кешене бу дөньяда да, ахирәттә дә уңышка китерүче гамәл тәкъвалыктыр. Һәм бу дөньяда иң зур булган һәм иң куркыныч булган фитнә, мөхтәрәм җәмәгать, ул Дәҗҗал фитнәсе булып тора. Кыямәт көне алдыннан чыгачак әдәми зат, кеше һәм үзен мин сезнең Аллагыз, мин сезнең Раббыгыз дип, гаять күп кешене хаклыктан адаштырыр, үзе артыннан ияртер, һәм җир өстенә килгән һәрбер пәйгамбәр, Пәйгамбәребез Мухаммадка саллаллаһу алейхи ва саллямга хәтле һәрберсе дә үз халкын шул Дәҗҗалның фитнәсеннән кисәттеләр. Һәм шул исәптән Пәйгамбәребез Мухаммад та саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Адәмне барлыкка китергәннән алып кыямәт башланганчыга хәтлек иң зур куркыныч Дәҗҗал булыр" дип әйтә. Дәҗҗал булыр кеше тормышында очрый алырлык иң зур куркыныч. Икенче бер хадисендә әйтә: "Аллаһ каршында безгә иң зур фитнә Дәҗҗал фитнәсе булып тора" дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Димәк, иманыңа, тормышыңа яный торган иң зур фитнә булачагын беләбез, һәм дә шул фитнәдән сакланырга тиешбез. Мөхтәрәм җәмәгать, күп кенә галимнәрнең фикере буенча намазда без шәһадәт, тәшәһһүд укыганнан соң дуа кылырга тиешбез. Һәм бар махсус дуа
шул дуганы намазда һәр вакыт фарызында да, нәфилендә дә, сөннәтендә дә укырга әмер итә иделәр. Һәм ул дугада, мөхтәрәм җәмәгать, без Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорыйбыз. 4 әйбердән саклауны сорыйбыз. Я Раббым Аллаһ, безне шул әйберләрдән сакласаң иде дип. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: әгәр дә берәрегез намазда тәшәһһүдне укыса, Аллаһтан 4 куркынычка каршы ярдәм сорасын ди. Һәм аның дуганың үзе: Аллаһумма инни аъудhu бика мин азаби джаханнам ва мин азабил кабр ва мин фитнатил махья вал мамат ва мин фитнатил масихид даджjal дигән дуга. Димәк, намазда тәшәһһүдне укыйбыз, салаватны әйтәбез, һәм салаватны әйткәннән соң сәлам алдыннан кылына торган дуга, шуны кылсак бик тә күркәм була. Һәм ул дуганың мәгънәсе: эй Аллаһ, җәһәннәм газабыннан, кабер газабыннан, тормыш һәм үлем фитнәләреннән һәм даджjal фитнәсеннән мине сакла. Миңа ярдәм ит дип, шулай итеп намазда дуга кылабыз. Һәм уйлап карагыз, мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә без шушы дуганы һәр намазда укысак, фарызында да, нәфилендә дә, сөннәтендә дә, һәм укыган сайын ихласлы булсак, шыш-пыш кына түгел, ихласлы рәвештә нинди дуга кылганыбызны белеп әйтсәк, һәм гомеребез шул рәвешле үтсә, Аллаһ Раббыбыз безне һичшиксез ярдәмсез калдырмас. Һәм һичшиксез бу дуганы күп кабатлаганны Аллаһ Раббыбыз кайгыга китермәс. Һәм шуңа күрә иң беренче сәбәбе, беренче гамәл даджjalдан саклаучы ул менә шушы дуганы әйтү. Икенче гамәле исә бу фитнәгә китерә торган сәбәпләрдән, бу фитнәне булдыра торган сәбәпләрдән ерак булу, ераклашу. Һәм бу шынлыкта Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям сүзләренә нигезләнгән. Кем ди даджjal чыкканын ишетсә, аннан ераклашсын ди. Ягъни бу урында даджjal булса, аннан ераклашсын, китсен дип әйтә. Һәм бу җәмәгать шынлыкта менә бу кагыйдә, ягъни фитнәдән ерак булу, гөнаһтан ерак булу, ул даджjalгә генә кагылмый. Ул бүтән гөнаһларга кагыла. Әгәр дә син белеп торасың икән, нинди дә булса гөнаһ эшләр алдыннан кеше адымнар эшли, адымнар атлый, сәбәбен кыла. Әгәр дә шул эшләрне эшләсәң, гөнаһка китерәчәк икәнлеген белсәң, ул сәбәпләреннән ерак торырга тиешсең. Һәм мәсәлән, тел гөнаһлары, гайбәт, кешене чәйнәү булса, мәсәлән, әгәр дә беләсең икән, шул мәҗлескә барсаң, шул урынга барсаң, шул кеше белән очрашсаң, ул гайбәткә батырачак сине. Димәк, ул мәҗлескә барма. Яки ул кешенең тәэсире астында калма. Чөнки дуслар алар шундый, я алар сиңа тәэсир итә, я син аларга тәэсир итәсең. Һәм шуңа күрә аларның бу гөнаһка китерүче тәэсирләреннән сак бул. Шулай ук хәмер мәҗлесе булсынмы, яки башка төрле гөнаһлар булсынмы, әгәр дә белеп торасың икән, менә шушында барып, шушындый гөнаһ эшләргә мөмкинчелек бар икән, менә бу эшне эшләсәң, ул гөнаһка китерергә мөмкин икән, монда калсаң, бу гөнаһны эшләргә мөмкинчелек бар икән дип сизенсәң, бу сәбәпләрдән ерак торырга кирәк, җәмәгать. Сакланырга кирәк. Чөнки шайтан, иблис кешегә килгәндә әйтмәй, сразу зур гөнаһ эшлә, ширк кыл, Аллаһ Тәгаләдән башка икенче затларга табын, бу гөнаһны эшлә, хәмерен эш, фәләнен эш дип әйтмәй бер кашанда. Ләкин ул кешегә әкрен генә, адым сайын адым. Башта бер адымын ясый, кешене алдата, фитнә ясый, вәсвәсә кыла. Икенче адым, өченче адым, шулай итеп әкрен генә кешене бөтенләй икенче якка үзгәртеп куя. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә без шушы кичкенә адымнарны атламаска тиешбез. Һәм шуңа күрә даджjal фитнәсе хакында ишетсәк, ул төн якта икән, димәк көн якка качырга тиешбез, китергә тиешбез. Ул көн батышта икән, без көн чыгышка китергә тиешбез. Ягъни ул кайда булса, шул урыннан капма каршы якка китерергә тиешбез. Чөнки беребез дә гарантия бирә алмый, мин ныклы, иманым көчле, мин ул фитнәгә каршы торачакмын дип беркем дә әйтә алмый.
Һәм шуңа күрә без менә бу сәбәпләрдән ерак торырга тиешбез һәм бу фитнәдән еракта булырга тиешбез. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, даҗҗал сүзенең мәгънәсе бу гарәп сүзе. Һәм гарәп бу сүзнең мәгънәсе даҗҗал сүзе ялганлаудан барлыкка килгән. Даҗҗала шушы сүз ялганлау дигәнне аңлата. Даҗҗал дигән сүзнең мәгънәсе зур ялганчы, ата ялганчы. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу сүзне даҗҗал дигән сүзне даҗҗалга гына кагылып аңа гына әйтмәгән, ләкин башка кешеләргә дә бу сүзне кулланган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Минем өммәтемдә ялганчы кичкенә даҗҗаллар чыгырлар" дип әйтә. Минем өммәтемдә ялганчы кичкенә даҗҗаллар чыгарлар дип Пәйгамбәрбез безне кисәтә. Кемнәр соң алар кичкенә даҗҗаллар? Кемнәр соң алар ялганчы даҗҗаллар? Алар шул булырлар. Үзләрен мөселман дип атап, үзләрен бисмилла дип әйтеп, әмма ләкин үзләре хакында мин пәйгамбәр, мин күрәзәче, мин киләчәкне беләм, мин төрле серләрне юрыйм. Хәтта кайсы берләр әйтә, миндә ди, миңа Аллаһ Тәгалә сер ачты ди. Миңа Аллаһ Тәгалә сверхспособностьлар бирде ди. Бер табиб та башкара алмаганны мин үзем эшлим. Бер инструментсыз, бер әйберсез, кул белән генә. Берсе дә белмәгәнне мин беләм, мин төзәтәм, мин дуслаштырам дип әйтүчеләр җәмәгать. Менә булар һәммәсе дә динебездә катгый тыелган эшләр. Һәм моңа бербез дә якын булырга тиеш түгелбез. Менә бу кичкенә даҗҗалларга Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кем күрәзәче янына барып, берәр нәрсә генә булса да сораса" дип әйтә, 40 көн буена намазы кабул түгел ди. Күрәзәче янып, әле ышанмый, әле сүзен тыңлап бетермий. Просто барды да сорады бер сүз. 40 көн буена намазы буш. Намазын укый, намазын башкара, әмма ләкин бер әҗр савабын да алмый. Һәм Аллаһ Тәгалә каршында бу намазлары булмаган кебек булып санала. Мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә шул кеше күрәзәче янына килеп, аның сүзенә ышанса, монда хәл тагын да мөшкилрәк. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кем күрәзәче янына барып, аның әйткән сүзләренә ышанса, Мөхәммәдкә ингән әйберләргә күферлек күрсәтте" дип әйтә Пәйгамбәрбез. Мөхәммәдкә ингән әйберләр, нәрсә ингән Мөхәммәдкә? Нәрсәсе бар аның? Аның Коръәне бар. Аның Аллаһ китабы бар. Һәм шуңа күрә барды, ышанды икән, шушы Коръәнгә күферлек күрсәткән кебек булды. Алла сакласын. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бу кешеләргә, бу ялганчыларга бару, алар сүзләренә ышану динебездә катгый тыелган. Һәм хәтта татар халкында да ул еш искә алына. Күрәзәчегә барма, башыңны кайгыга салма ди. Бу дөньяда да башың кайгыда булыр. Һәм аннан да зуррак кайгылары кыямәттә килер. Алла сакласын. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә шул даҗҗалның фитнәсеннән саклаучы гамәлләрнең берсе иманыбызның көчле булуы, ныклы булуы. Чөнки кешене гөнаһлардан бары тик аның ныклы иманы гына саклап кала. Әгәр дә кеше зәгыйф булса, русча әйтмешли, податливый булса, әлбәттә, бу кешене иблискә, шайтанга адаштыру җиңел булачак. Һәм шулай ук даҗҗал да аны үз артыннан бик җиңел ияртәчәк. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Даҗҗал ди Мәдинә шәһәре, бүгенге көндә Сәгуд Гарәбстаны барыгыз да беләсез, шулай бит Мәккә, Мәдинә изге шәһәрләребез, изге урыннарыбыз, һәм инде Пәйгамбәрбез мәчете булган, һәм харам мәчетләре булган шәһәрләр. Пәйгамбәрбез әйтә: "Даҗҗал шул Мәдинә шәһәренең бер читенә килер ди. Эшкә керә алмас, читендә торыр. Һәм шул вакытта даҗҗал килеп баскач, Мәдинә 3 тапкыр селкенер" дип әйтә. 3 тапкыр тетрәнер. Һәм шул вакытта Мәдинәдән бөтен кафирләр, бөтен мунафиклар чыгарлар ди. Ягъни Мәдинәдә булган менә шушы пешраклар, менә шушы араларында булган, Мәдинәнең исемен пешраткан менә шушы кешеләр, мунафиклар булганнар, Аллаһка дошман булганнар, бөтенесе дә чыгып китерләр һәм даҗҗал гаскәренә кушылырлар.
Мәдинәдә исә иманлы кешеләр генә калачак, дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Менә шул вакытта, мөхтәрәм җәмәгать, көчле иманлы булганнар Мәдинәдә сакланып калырлар. Һәм Аллаһ Тәгалә үзе Даҗҗал фитнәсеннән Мәккә һәм Мәдинә шәһәрләрен саклый, кертми. Даҗҗал бу дөньяда бөтен урынга кирип чыгачак, бөтен шәһәрләргә, бөтен авылларга. Әмма ләкин ике генә шәһәргә керә алмас, ул Мәккә һәм Мәдинә шәһәрләре. Шулай ук Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисендә әйтә, Даҗҗалның маңгаенда абашык итеп кафир дип әйтелер ди, язылыр ди. Маңгаенда Даҗҗалның абашык итеп кафир дип язылыр. Шул язуны укый яза белүче һәм укый яза белмәүче дә күрә алырлар ди. Ягъни ул яза белсен, ул яза белмәсен, бөтенесе дә күреп торырлар аның маңгаенда нәрсә язылганлыгын. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, иманнары сәбәпле Даҗҗалның кем икәнен алар белерләр, алар танырлар һәм шул фитнәдән сакланырлар. Шулай ук бу фитнәдән саклануның берсе ул изгелек кылу. Ул әҗр савапларыңны арттыру. Күбрәк изгелек, хәерле гамәлләр кылган сайын Аллаһ Тәгаләнең сиңа биргән бәрәкәте арта. Аллаһ Тәгаләнең ярдәме килә һәм шул фитнәләрдән изгелекләр сәбәпле кутыла алырсың. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, 6 әйбер башланганчыга кадәр изгелек кылыгыз ди. Изгелек, яхшы гамәлләр 6 әйбер килгәнчегә хәтле кылыгыз ди. Беренчесе Даҗҗал чыкканчыга хәтлек, икенчесе ул төтен, ягъни кыямәт көненең бер галәмәте, төтен чыгуы, төтен чыкканчыга хәтлек, өченчесе җир хайваны чыкканчыга хәтлек, дүртенчесе кояшның көн батыштан чыгу туганчыга хәтлек, һәм бишенчесе кыямәт көне башланганчыга хәтлек, һәм соңгысы үлеме, кешенең үлеме килеп җиткәнчегә хәтлек дип әйтә. Ягъни Пәйгамбәрбез бу 6 әйбер ди, сине бетте, сине тыя. Бу әйбер килсәләр, менә бу 6сының берсе килсә, бүтән изгелек кыла алмыйсың, тәүбә кыла алмыйсың, Аллаһ Тәгаләгә якыная алмыйсың, бетте, тәмам. Чөнки беленде, кайда хаклык, кайда адашу. Һәм шуңа күрә менә бу әйберләр башланганчыга хәтлек изгелек кылыгыз дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Шулай ук Пәйгамбәрбез икенче бер хадисендә әйтә, рәхәт чакта Аллаһны таны, авырлык вакытында ул сине таныр дип әйтә Пәйгамбәрбез. Сиңа рәхәт булганда, бүтән әйберләрең булганда, менә шул вакытта Аллаһ Тәгаләне таны. Шул вакытта изгелекләр кыл. Шул вакытта Аллаһ Тәгаләгә якынаерга тырыш. Әгәр дә рәхәт чагыңда Аллаһ Тәгаләне белсәң, аннан курыксаң, тәкъвалы булсаң, сиңа авыр вакытында да Аллаһ Тәгалә үз ярдәме белән килә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, шул исәптән чыгып, кеше көндәлек тормышында, мәсәлән, намазлар укый, уразалар тута мәсәлән. Менә без сөннәт намазларын укыйбыз. Шулай бит, фарызлар алдыннан, артыннан, сөннәтләрне укыйбыз. Шуның белән әҗр савапларыбызны арттырабыз. Әмма ләкин Алла сакласын. Әгәр дә сырхаулансак, хаста булсак, ширләсәк, авырсак, больниска ятсак, яки Алла сакласын, бөтенләй кеше хәрәкәтләнә алмый торган хәлгә килсә, менә шул вакытында да изгелекләрне эшләде дип язылачак. Ни өчен? Чөнки бу сәламәт вакытында, рәхәт вакытында бу эшләрне башкарды. Хәзер башкара алмый. Чөнки ул селкенә алмый, чөнки ул ширли, чөнки аның башы авырта. Шул вакытта да әҗр саваплары язылыр, һәм Аллаһ Раббыбыз аның инде әҗрен һич тә ким кылмас. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Даҗҗал фитнәсенә каршы торуның бер сәбәпләре һәм Даҗҗал фитнәсеннән саклануга китерүче әйберләр ул җәмәгать Даҗҗалның рәвешен, кыяфәтен белү. Нинди рәвешле булачак ул, нинди кыяфәттә булачак? Һәм Анас ибн Малик исемле сахаба, Аллаһ Тәгалә аннан риза булсын, аның сүзләреннән килә, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: Аллаһ җибәргән һәрбер пәйгамбәр үз халкын бер күзле ялганчыдан кисәтте ди. Ягъни бер күзле ул Даҗҗал булачак. Аның бер генә күзе булачак. Бер күзле Даҗҗалдан, ялганчыдан кисәтте ди. Ул бер генә күзле булыр ди. Сезнең Раббыгыз бер күзле түгел дип әйтә.
Һәм Дәҗҗалның маңгаенда кафир дип язылган булыр дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Ягъни Аллаһ илчесе безгә күрсәтә, нинди булыр ул, нинди рәвештә булыр, нинди кыяфәттә булыр. Һәм менә без җәмәгать бу хадисләрне укып, өйрәнеп, аны танырга тиеш булырбыз иншааллаһ. Һәм шуңа күрә, әгәр дә Дәҗҗал ул инде кешеләргә үзен, мин сезнең Раббыгыз дип кешеләрне ышандыра башлар, һәм мин сезнең Раббыгыз, миңа иярегез, миңа гыйбадәт кылыгыз дип ничәмә кешене адаштырыр, һәм кешеләр аңа ышанырлар. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, сез ди үлгәнчегә хәтлек Раббыгызны күрмәссез дип әйтә. Ягъни бу дөньяда мөмкин түгел, Раббыгызны күрмәссез дип әйтә Аллаһ илчесе. Димәк, бу дөньяда исән булганда кем генә килмәсен, нинди генә сүзләр, нинди генә мөгъҗизалар күрсәтмәсен, әгәр дә үзен мин сезнең Раббыгыз, илаһигез, Аллагыз дип әйтә икән, бу кешенең абачык ялганчы икәнлеген без белеп торырга тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук Дәҗҗал чыгар алдыннан бик зур фитнәләр булыр. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Дәҗҗал чыгар алдыннан зур кырылыклар бирер. Яңгырлар юк, су юк, кешеләрнең мал-мөлкәтләре үлеп бетер, кешеләрнең җирләре курып бетеп, үсемлекләр һәм башкалары бөтенесе курып бетәрләр. Һәм шунда Дәҗҗал килеп әйтер, миңа иман китерсәгез, миңа ышансагыз, мин сезгә шундук яңгыр яудырам, шундук үсемлекләрен чыгарам дип әйтер. Һәм шунда кешеләр ышанырлар, ул яңгыр яудырыр, ул шундук җир астыннан үсемлекләрне чыгартыр. Һәм кешеләр шул рәвешле аңа ышанырлар, аны Раббы дип уйлый башларлар. Һәм шулай ук аның фитнәләренең берсе, ул кешегә килер һәм миңа ышанасыңмы ди, миңа иман китерәсеңме, әгәр дә үлгән әти-әниеңне каршыңа китереп бастырсам ди. Янәсе терелтә. Һәм кешенең әллә кайчаннан үлгән әти-әнисене каршына килеп басып, улым, бу синең Раббың, аңа иман китерер дип әйтерләр. Әмма ләкин чынлыкта ул кешенең ата-анасы булмаслар алар. Алар шушы әти-әнисе рәвешенә, кыяфәтенә кергән, сурәтенә кергән шайтаннар булырлар дип әйтелә. Һәм уйлап карагыз, мөхтәрәм җәмәгать. Ягъни нинди зур фитнә, кешеләр тилмереп яшәрләр, авырлык булыр, кырылык булыр. Шунда бер кеше килә дә мөгъҗиза күрсәтә. Яңгыр яудыра, җир астыннан яшеллекне чыгара, кешенең әти-әнисен терелтә. Ничек кешегә зур фитнә булыр, һәм икеләнә башлар. Иманы какшарга мөмкин, Алла сакласын. Һәм шуңа күрә менә бу җәмәгать Дәҗҗал аша. Дәҗҗал сәбәпле Аллаһы Тәгалә кешеләрне сыный. Чөнки Аллаһ Тәгалә бар нәрсәгә дә кудрәтле. Һәм ул Дәҗҗалгә шундый сәләтләрен биреп, кешене сыный. Кем иманында нык калыр, кем аны барлыкка китергән, аны ризыкландырып торган Аллаһка тугры калыр, кем иманын сатыр, кем ышаныр, кем ялганчыга иярер дип Аллаһ Раббыбыз шул рәвешле сынау ясар. Һәм Аллаһ Тәгалә һәрберебезне дә шул сынаудан, шул фитнәдән сакласа иде. Һәм инде соңгысы, мөхтәрәм җәмәгать, ул да булса, шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бу фитнәгә каршы торырлык безгә Коръән аятләрендә өйрәтте. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, кем ди Кәһф сүрәсенең 1-10 аятын ятласа, Дәҗҗалдан сакланыр дип әйтә. Кәһф сүрәсе, һәр җомга сайын укыйбыз бит, Тау тишеге сүрәсе, шулай бит. Менә шул сүрәнең 1-10 аятын укысаң, Дәҗҗал фитнәсеннән имин булырсың. Шулай ук Пәйгамбәрбез 2-нче хадисендә әйтә, әгәр Дәҗҗалны күрсәгез, Кәһф сүрәсен укыгыз дип әйтә. Кәһф сүрәсен укыгыз, һәм шул рәвешле саклану булыр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, ул сүрәне укысак, без инде күрербез, Аллаһ Тәгалә ул сүрәдә үзенең кодрәтен тасвирлый, үзенең бөеклеген күрсәтә. Һәм бу дөньяда аңа бернинди дә авырлык юк, аңа берәйбер дә зыян итми. Һәм шуңа күрә кем Аллаһ Тәгаләгә ялварса, кем аңа инде күркәм рәвештә гыйбадәт кылса, Аллаһ Тәгалә аны нинди генә авырлыклар булмасын, нинди генә зур фитнәләр булмасын, аннан саклар. Һәм Аллаһ Раббыбыз һәрберебезне Дәҗҗал фитнәсеннән имин кылсын, безне иманлы рәвештә һәм бездән риза булган хәлдә безне каршыласа иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
الله أكبر الله